Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 9 ноябрь сишәмбе. Мин Эльзах Мәҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара фашизмга, расизмга һәм антисемитизмга каршы көрәшү көне. 1938 елның 9 ноябрь тарихка Бәллүр төн яһүдләрне күпләп кыру көне буларак кирип калган. 1989 елның 9 ноябрендә Берлин диварларын җимерү башлана. Берлин дивары салкын сугышның билгеле булган иң төп символларының берсе. Диварның озынлыгы 45 км һәм өстәмә Төньяк Берлинны Демократик Алмания Республикасыннан айырып торганы 120 км була. Бүгенге көндә Берлин диварының бер өлешен музей экспонат итеп кенә күреп була. 1998 елдан бирле 9 ноябрьдән алып 11-нә кадәр халыкара зәйтүн мае һәм зәйтүн фестивале үткәрелә. Иң файдалылардан саналган зәйтүн җимешләрен 6-7 гасырларда ук эшкәртә башлаганнар. Ни кызганыч, пандемия белән бәйле булганга фестивальгә туристларның килүе шикләнгән. Тапшыруыбызны язучы Рабит Батулла дәвам итә. Бүген ул трагик язмышлы татар язучысы Хади Атласый турында сөйләп китер. Assalamu alaikum, hürmetli tuğanlar, isen tavlarmısınız, arılarmısınız? Tapşırığımızın devam ederiz Atlası turunda. Kiçkinegine mağlumat. Hadi Atlası şu kadar büyük alim, şu kadar köp işlegen kişi. Onun şakirtleri büyük köp. Mesela min bilgenlerinde Hacif, Veli Hacif degen Rısıf Sarı'nın at kazanğan okutuşusu. Ol Atlası'nın şakirti, ol büyük köp söyledim onun turunda. Mena. Bir nindi gayipsizge alına. Elbette indi gayipni taşlıylar indi. Mesela milletçi, yakiyan David Panturkis, anday, yakiyan David kontrrevolüsyoner. Bir gayibet jaylı. Bir gün aksızga alıp gitelerine Atlası'nın resimini Qarağız, mənə indi məhabbət kişi. Mənə şusunda məhabbət kişini xarab etələr, mənə onun türmədə alınğandığı, mənə tekşirib qarağız. İndi cəzalar görgəndir ol. Mənə çalışdırıb qarağız. Talatlı kişilərini yuqqa çıkarı ol mahsus rəvişdə tüpten kimdir tarafından uylanğan iş miken? Əlləğimi bir-birsin satı arkasında şulay kilip çıktı miken? Başka halklarda var miken? Uylap qarayğadı. Ermenlerde eytik, Gruzinlarda eytik. Bardır, onlarda da bardır, lakin onlar bir-birsin satmıyor. Yaki Yahudlar bir-birisi kurşu bilen imi tınışa almay. Lakin imi bir-birisini üske kötergende ona yala yakmay. Bulmağanını etmay. Şuna göre olar akıllı. Şuna göre olar birdem. Mene birdemlik jitme arkasında kilgene bir bu mene. Qıtırtı mene şu imi Sovetlar sistemisi imi kişinin imi jinin çıkardı, şülmekten jinini çıkardı da evet. Mene senin bitinde yok, evvel anda imi par ad jigip jiri. Etikada derdemet. Etikanda iş muratıflar, baylar imi. Yağışıflar baylar imi. Alar bit işle bakın, alar hizmetçi de tutmağın hatta. Mənə şu birdemlik bulma arkasında tatar biterge mümkün. İndi bizge de batır bularga vakıttır. Sağ qalığız. Biz tur efirda эшлибез, барыгызга да хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. Безнең заман фестивале республикабыз өчен генә түгел, илебез күләмендә дә уникаль күренеш. Фестиваль 2013 елдан республикабыз президенты ярдәме белән үткәрелә. Катнашучылар үзләрен эштә дә күрсәтә белә, сәхнәдә дә сынатмыйлар.
Сәхнә артында соңгы репетицияләр бара. Гаскәр башкаручылар, төрле һөнәр ияләре, табиблар, нефтчеләр, социаль хезмәткәрләр барысы да дулкынлану хисләре кичерә. Сәхнәдә Татарстанның 15 районыннан 300 катнашучы чыгыш ясый. Татар, үзбәк, украин, удмурт, мари телләрендә җырлар яңгырый. Yüreklerde kosum diysen gel yazgına Yarattına, yarattına, yarattına Алар җырлыйлар, бийләр, әлбәттә инде ут чыгарып эшлиләрдә. Әлеге фестиваль киеренке хезмәт алдыннан күңел ачу, осталыкны күрсәтү мөмкинлеге. Бу фестиваль эшләүче яшьләр өчен көтеп алынган бәйрәм. Ел сайын катнашучылар өчен бу дуслык мәйданчыгы. Ә яңа килгәннәр өчен үзләрне сынап карарга бик яхшы мөмкинчелек. Әйтергә кирәк, монда бик көчле җырчылар. Аларның табигый сәләтен, күңел байлыгын күреп, без сыкланып тордык. Беренче фестивальдә 30 коллектив катнашса, хәзер алар 180-нән артык. Иң яхшы башкаручылар 12-13 ноябрьдә фестивальнең суперфиналында кабат очраша. Ә җиңүчеләрнең исемнәре ноябрь аенда гала концертта ачыклана. Җиңүче командага президентның күчмә кубогы, акчалата премия бирелә. Безнең заман геройлары махсус приз иясенә 300 000 сумлык премия тапшырыла. Bin yaradım seni takarsa Gururmanın için yaradım Şanı sen kemrelen eşin Tuatar felek eşin yaradım Безнең заман фестивале турында сүзне без студиябызда дәвам итәбез. Апас районыннан куючы режиссер Гөлнара Галиакберова һәм Апас халык театры режиссеры Земфира Мөхәммәтшина тапшыруыбызның кунаклары. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көн. Менә сюжеттан күргәнчә, ноябрь аенда гала концерт уза дип әйтеп киттек. Һәм инде санаулы вакыт кына калып бара. Сез ярым финалга узучылар. Моның белән мин беренче чираттан сезне тәбрик итәсем килә. Рәхмәт сезгә. Һәм инде ничек әзерлекләр бара? Җиңергә ничек сезнең амбицияларыгыз бармы? Дөрестән дә безнең заман 2013 елдан бирле эшләп килә. Без бу фестивальне бик тә түземсезлек белән көтеп алабыз. Быел безнең районнан, Апас районыннан аграр көллият эшче яшьләре катнаша. Без инде әлбәттә мәдәният йорты хезмәткәрләре буларак аларга үзебезнең ярдәмебезне, үзебезнең тарафтан ничек булдыра алган кадәр киңәшләребезне бирергә тырышабыз, булышабыз, ярдәм итәбез. Һәм инде менә Яшел үзәндә булып үткән зона турында безнең Апас районы 2нче урынга лаек булды. Без әлбәттә моның белән бик шатбыз, горурланабыз. Һәм инде шуннан кайтканны бирле безнең инде хәзер амбициялар зурдан, безнең җиңәсе килә. Иртәдән алып кичкә хәтлек дисәк тә була. Көн-төн менә шул безнең заман фестиваленә әзерлек бара. Бик куәтле, бик шундый тырышып Сәхнәдән төшмибез. Әйе. Бөтен җаныбызны, тәнебезне биреп, без инде тагы да алга таба җиңү яулар өчен үзебезнең хәлдән килгәнне куярга тырышабыз. Кызлар, кайсы номинацияларда чыгыш ясыйсыз? Номинацияларда 4 номинация без барган һәрберсендә катнашабыз һәм тагын бер номинация өстәлә инде менә полуфиналга чыккан ул инде визитка. Ул представление визитка без ансында әзерлибез. Ансын әзерләмәгән идек бит инде менә узгач, 2нче урын алгач без аны хәзер яхшылап башыннан ахырына хәтлек яңадан яңача дип әйтик инде әзерлибез. Әйе, менә бу визит карточкасында бу Апасның иң матур, иң гүзәл якларын күрсәтергә кирәктер инде, шулай бит? Визиткада әлбәттә аграр көллияттән бит инде безнең эшче яшьләр катнаша. Менә аграр көллиятне мактыйбыз, яклыйбыз. Шуны күрсәтергә тырышабыз. Һәм инде безнең аграр көллият бит инде алар именно авыл хуҗалыгына специалистлар әзерли. Менә шул яктан ачыклыйбыз инде. Пешекчеләр әзерлиләр, механиклар әзерлиләр. Әйе. Менә шуны сәхнәләштерергә тырыштык инде, Сәхнәдә шуны күрсәтергә тырыштык. Әйе. Менә бу укучылар, студентлар, алар ничек катнашалар, теләп катнашалармы?
Безнең арада студентлар, алар студентлар түгел, эшчеләр, алар эшләүчеләр беренчедән. Шул аграр калиеттә төрле өлкәдә эшләүчеләр алар. Арада бар пешекчесе дә бар. Укучылар юк анда эшләүчеләр, укытучылар, техник персонал, мастерлар, менә шундыйлардан җыелган безнең команда. Менә җыелган дип әйтәсез, аларны җыйганда берәр кыенлыклар килеп чыкмадымы? Шундук ризалаштылармы? Эшне башлап җибәргәндә бераз кыенлыклар булмый тормый инде була. Аллаһ Тәгалә җүн бирә. Җүн бирә. Башлап җибәргә кирәк, кызыксындыра белсәң, безнең бит инде 9 ел буе без катнашабыз. Шуңа күрә безнең результатлар бар. Безнең районда аларны менә күрсәтәбез, әйтәбез инде, что ничек әйбәт анда катнашкач, ничек сәхнәгә чыгасыз, иренәсез, сезгә бу тагын бер ничек дип әйтим соң, үсеш, бер кирип киткәч, аннан соң үзеннән үзе шунда үзләре теләп киләләр, үзләре теләп катнашалар. Кайчан безнең репетиция була дип үзләре аптыраталар. Тагын нәрсә өйрәнәбез, тагын инде җырлар куябыз. Тагын монардан соң да безнең биюләр буламы дип тә сөйләүчеләр бар әле. Фестивальдә остаханәләр күп үткәрелә. Менә шушы остаханәләргә йөрергә вакыт таба аласызмы? Остаханәләр мәдәният йортында үтә дип әйтүегез инде сезнең әйеме? Уздырылышлармы? Мәдәният йортында бәлки уздыра торгандыр. Минем сүзем безнең заман фестиваль турында. Анда төрле мастер-класслар үткәрелә. Үзенә баргачтан әлбәттә без берсен дә калдырмыйбыз. Вокал буенча икән, җыр буенча икән. Әлбәттә безнең вокалистларыбыз, аны әзерләүчеләр анда керәләр. Бию буенча икән инде. Әлбәттә без коллектив белән анда керәбез. Аларның киңәшләрен, алар үзләренең жюри әгъзалары үзләренең киңәшләрен тәкъдим итәләр. Без инде аларны исәпкә алып, истә тотып, кайткачтан кабатлыйбыз. Менә аларның биргән тәкъдимнәрен тагы да ныгытабыз. Безгә үзебезгә дә бик кызык андый истәханәләргә керергә. Дөресен әйткәндә, менә безгә дә ул бер төрле өйрәнү, тагын бер яктан ачылып китә. Менә ул вокал буенча да, шулык сәхнә сүзе буенча да без үзебез дә мәдәният өлкәсендә эшләүгә карамастан, безгә тагын бер яктан анда бит Мәскәүдән килгән специалистлар да бар. Анда төрле яктан килгән дәрәҗәле кешеләрнең тагын бер кат сүзләрен ишетү, алардан менә өйрәтү безгә бик ярдәм, бик зур ярдәм. Быел менә аграр көллият хезмәткәрләре катнаша дип әйтеп киттегез. Алдагы елларда җыелма командалар кайлардан иде, кемнәр катнаштылар? Апас районында безнең инде оешмалар бик күп. Үткән ел мәгариф бүлеге катнашкан булса, аннан алдагы елны безнең СХП, Свиага, больницалар катнашканы бар, хастаханәләр катнашканы бар. Бик күп оешмалар катнаша ел сайын. Без биредә әлеге фестивальдә катнашырга тырышабыз. Берсен дә калдырганыбыз юк. Үзегез менә күрәсезме соң, менә бу башлангыч елларда катнашканнан бирле бүгенге көнгә кадәр үзегез дә үсәсезме менә фестиваль белән бергә? Әлбәттә үсәбез. Бирегә килгәчтән без үзебезгә дуслар табабыз. Алар куйган, алар чыгыш ясаганны истә калдырып, киләсе елга менә мондый юлны да сайларга була икән дип үзебезгә бик күп төрле мәгълүматлар туплап кайтабыз. Кызлар, сез мәдәният өлкәсендә хезмәт куясыз. Бүгенге көндә авылыбызда, мәдәният тормышы районыбызда ничек бара? Халык тартыламы? Йөриме мәдәният йортыбызга? Аллага шөкер, мәдәният кайный, туктап торганы юк. Без гел эштә дип әйтсәк тә була. Бөтен бәйрәмнәрне, бөтен үткәрәбез, берсен бер калдырганыбыз юк. Календар бәйрәмнәрне дә үзебезнең национальный, народный бәйрәмнәрендә калдырганыбыз юк. Халык йөри, бик теләп йөриләр. Пандемия чоры булса да, безнең үзебезнең РДК Апаство аккаунты бар. Биредә инде без онлайн концертларыбызны тәкъдим итәбез. Офлайн дип менә шундый яңа сүзләр кирде бит хәзер. Яңа сүзләр барлыкка килде, берсеннән дә артта калырга тырышмыйбыз. Һәр вакытта да үсештә, һәр вакыт кайныйбыз. Бәйгеләр бик күп. Әле менә күптән түгел генә булып үтте Әлфия Афзалова конкурсы. Бездә менә Апас районының талантлы яшьләре, анда да биредә дә инде лауреат булып кайттык. Менә алар да безнең өчен бик зур плюс, бик зур уңышлар.
Әле белүемчә, безнең район, мин безнең дип әйтәм, чөнки мин үзем дә апас кызы. Шуңа күрә тамашачылар бәлки белеп тә бетерми торганнардыр барысы да. Безнең районда әле үзебезнең фестивалебездә бар икән. Бу урта буын вәкилләре өчен. Бик дөрес әйтәсез, бу безнең үткән ел оештырылды. Өмет йылдызы дип атала. Сәнгать фестивале, сәнгать конкурсы. Биредә инде урта буын менә әйтеп үттегез. Яшьләр, балалар өчен бит хәзер нинди генә бәйге юк. Йылдызлык бәйгеләре бар. Биредә инде безнең 25 яшьтән алып, үзенең бер билгеле яше бар. 45 яшькә хәтлеген. Һәр номинацияны керттек. Шулай ук нәфис сүзе дә бар, бию да бар, җыр да бар. Үткән ел менә безнең үзебезнең Апас районына Кайбыш, Тәтеш, Шүкрәле, Югары Ыслан, Буа, үзебезнең тирә күрше районнарыбыз белән уздырып җибәрдек. Инде без моны киләчәктә дә тагы да зурайтып, республика күләм дәрәҗәсенә менгезәсебез килә, күтәрәсебез килә менә шушы Өмет йылдызы фестивален. Бу безнең бары тик Апас районында кагылышлы фестиваль. Кызлар, чыннан да барлык хыялларыгызда тормышка ашсын иде. Бу безнең районыбызның фестивале шушы баштан республика күләменә чыгып, шикләр булмасын иде, шулай бит. Талантлы кеше үзен барбер кайдыр күрсәтергә тиеш, безнең районыбызда талантлы шәхесләр күп. Бик күп, Аллага шөкер. Инде менә бу якын арада була торган безнең заман фестивалендә чын күңелдән сезгә җиңү телибез. Сәхнәдә Амин. Рәхмәт. Җиңүләрне инде бик көтәбез. Безнең эшче яшьләребез бик тә көтә. Шуның өчен дә менә репетициялар безнең бик нык көчле бара инде. Җиңүләр яулыйсыбыз килә. Ел сайын җиңүсез кайтмадык. 4-5 номинация белән барсак та арадан барыбер безнең пирамидага чыгучы яшьләребез булды. Ярый, сәхнәдә алайса, очрашканга кадәр гала концертта сезнең белән. Алла бирсә. Рәхмәт. Бүген килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә дә рәхмәт сезгә. Исән булыгыз. Без тапшыруыбызны безнең заман фестивале гимны белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бары тик матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Şakıları, ilhamlı ufuklar şakıra. Samyanlı sünmez derdi bilen, festival mutların balıza. Festival oluşu ola derşe, yutsalar bilgen festival. Bu senin yakının, bu senin ışığının, yaşlık ne zamana